Назlı. Алиса, әгер дә мин хәзер алтын балык тотсам, син менә аңардан үзеңнең нинди теләкләренең үтәлүен сорар идең. Менә синең нинди хыялларың бар, шуны безгә сөйләп күрсәт әле. Дөньядагы шушы җир шарын астын үскә китергән хәл тизрәк бетсен иде дә, кулга кул тотынышып питрауларда, калган бәйрәмнәрдә жүрер идек. Һәм дә тагын бер теләгем бар. Тагын берәү генә. Әйе. Евровидениегә ул муртәбиләр генә түгел, безнең крешен түтиләре дә барсыннар иде. Һәм инде әлбәттә беренче урын алып кайтсыннар иде. Син кайсы түтиләр турында әйтәсең? Әллә инде Татарстанда Крутушка фестивалендә күп җөрәкләр җаулаган Дүсмәтнең Җиңгәшәйләр фольклор ансамблен әйтәсеңме? Әйе инде дустым. Дүсмәт авылы бит минем тәтәмнең туган җире. Җиңгәшәйләр ансамбленең түтиләре миңа туганнар кебек. Әйдә, аларын да карап үзек. Әйдә. Arılarmısınız җиңгәшәйләр? Арулар. Кайлардан бик матур итеп кайтып киләсез әле? Менә урманнан үләннәр җыеп кайтып киләбез әле. Күрәм, инде кулларыгызда бик күп итеп үләннәр җыйгансыз. Яле, миңа да берәрсенең нинди икәнен сөйләп күрсәтегез әле.
Менә Иван шәй мынсысы, менә моны элегилектен шәй урынына эшкәннәр хан шәйе дип аталган менә бу. Бик тәмле, шифалы. Бик кызыклы, тагын нинди үләннәр бар икән кулларыгызда? Эй, утырыйк әле, утырып сөйләшик. Әйдәгез. Ял итеп тә алырбыз. Бергәләшеп утырып, күләрәкләр. Аргырды бит. Ягез әле, тагын кайсыгызның кулында нинди үләннәр бар икән? Сөйләп күрсәтегез әле. Менә мин кайын ботаклары җыйдым әле. Кайын ботакларыннан мунча себеркесе ясыйм. Аңа мин бүтнек, мәтрүшкә кушам. Мунчада бик тәмле ис чыгара торган була. Алла берсә бу кунакка мунчага сезгә кирәбез икән. Ярый. Тагын кайсыгыз, яле? Менә ромашкалар җыйдык. Ромашка төнәтеп, томаклар шайкырга бик әйбәт, томаклар авыртканда. Шеш юарга да бик әйбәт, шешне бик батырлый. Шифалары булсын, давалары булсын, шулай бит. Менә мин сары мәтрүшкә җыйдым. Бу сары мәтрүшкәнең файдасы бигрәкләрдә күп. Салкын тигәндә дә эчсәң ярыяны, кайын себеркесенә түреп уртасына кушып бәйләсәң, мунчада бик тәмле исләре чыгып тора. Бик күп шиләргә дә мәтрүшкә. Шулай. Питрауда җыйган һәрбер үлән файдалы дип әйтәләр бит. Быел кызлар без ширләп тормыйбыз инде. Коронавирусны куалыйбыз. Шуннан да инде моның кадәр давалы үләннәр җыйгач, ширгә бирешмибез, шулай бит. Биршеп тормыйбыз. Сез инде менә безнең районыбызның күркәм булган халык җиңгәшәйләр көрәше фольклор ансамбле, шулай бит. Сез инде бик күп юллар гизгән, кайда гына булмаган, инде Рәсәй күләмендә, республика күләмендә булган барлык вакыйгаларда да сез һәрвакытта да катнашып киләсез. Инде менә сөйләп кенә китегез әле. Ансамблегызга ничә ел һәм инде сезнең горурланырлык инде бүләкләрегез дә бар, шулай бит. Шулар турында сөйләп китегез әле. Дәй сөйләйдә. Әйдә, Виктор дәдә. Безнең менә бу составка дөресен әйткәндә 5 яшь тула. Менә 5 яшь, әйе. Ну, Керәшен ансамбле мин менә 70-80 елларда эшләгән вакытта беренче мәртәбә оештырып алган бар. 80-нче, шул 80-нче елларда ул вакытта әле керәшеннәргә бик пашут юк, юл бирмиләр. Но мужикларның менә мондай простой күлмәкләре инде хатын, кызлар, әбиләребез менә күбесе инде алар җмакта. Күбесе инде бөтенесе диярлек ул вакытта ниткәннәр, оешканнар. Менә шул вакытта оешып карадык. Аннан соң инде безнең җитәкләп килде Мария, шулай бит Кумазан башының җитәкләп барды берничә авыртны берләштереп. Менә яңадан монда кайтып эшкә урнашып эшли башлагач, уйладык яңартырга үзебезнең авылны гына. Берничә авыл йөргәннәр. Үзебезнең авылларны кызларга дәшеп, менә минем янда утыра Мария Петровна. Аңар таянып беренче әле ул вакытта культурада түгел дип әйтик әле. Аңа шалтыратам, шулай итеп җыелып киттек тә башта, иде уйнап кына карыйга дип. Кызып та киттек, шулай бит кызлар. Кызып та киттек. Кайсы елны әле 16-нчы елны монда 16 районның нәе булды фестивале. Шул фестиваль вакытта безнең Казаннан килгән кешеләр нишләп сез народный исеменә бармыйсыз диделәр. Менә шуннан инде тотындык, әзерләндек. 17-нче елның декабрендә без народный исемен алдык та. Менә шулай итеп, шул көннәрдән бирле инде бергә менә төп безнең членнар монда дип әйтик инде, безнең йөрүчеләр, әбиләребез дә бар, 80 яшьлек, 90 яшьлек дигәндәй, алар инде улыгайдылар. Без алар белән кунакта гына очрашкалыйбыз, бәйрәмнәрдә дип әйтик инде. Менә төп состав шушы хәзер. Менә шулай яшәп килә бит әкрен. Бик яхшы, чыннан да инде сез инде безнең районыбыз гына түгел, республикабыз һәм инде Рәсәй данында яклап күп кенә төбәкләрдә булдыгыз, шулай бит күп юллар уздыгыз. Иң ерак юллар кайларга алып барып җиткердегез? Мария сөйләп китәле иделе. Мин бош. Мин уракта бит инде. Без 2 ел рәттән Башкортстанга бардык. Троица фестиваленә 2 ел рәттән барып,
анда без үзебезнең культурабызны күрсәтеп, үзебезнең җыр биюләребезне күрсәтеп, анда ял итеп, үзебезне күрсәтеп, алар белән аралашып кайттык. Тагын кызлар кайларда булдык әле без? Крутушкага ел сайын барабыз. Казанга Крутушка фестивалендә. Наш дом дигән Казанга бардык быел. Наш дом Татарстан фестивале бит инде ул республиканский фестиваль. Шулай ук. Шунда җиңеп чыгып, җырлап, биеп кайттык. Берменчекләр белән бергә Муса Җәлил опера балет театрында шулай бит. Менә бит сезне инде мәдәният һәм сәнгатьне сөю берләштереп, кайда гына алып барып җиткермәгән. Инде безнең тамашачыларыбызга да сезнең сәнгатегез бик кызыклы. Әйдәгез әле бер музыкаль паузада ясап алыйк әле. Нинди җыр башкарырсыз икән безнең өчен? Нәрсәне җырлап алыйк әле кызлар? Әйдәгез дуслар җырлашып дигән. Әйдәгез. Үзебезнеке. Әйдәгез җырлашыйк әле. Әйдәгез. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез инде әңгәмәбезне дәвам итәргә утырышып. Мин менә сезнең нәкъ уртагызга кереп утырыйм әле. Барыгызны да якынрак күрер өчен. Инде әйтеп киттек, шуннан да инде сез безнең халык җәүһәре булырлык фольклор ансамблебыз. Виктор дәдәй, әйдәгез әле менә сөйләштек, ничә ел икәнен дә әйтеп киттек. Монда бит инде мәдәният өлкәсендә эшләгән кешеләр юк, шулай бит. Җаны тартып килгән кешеләр күбесе. Әйе. Һәрберсе белән таныштырып китегез әле безне һәм тамашачыларны. Менә безнең теге яктан Лизадан башлыйбыз. Әйдәгез әле. Лизабыз бу безнең. Төп солисткабыз. Пенсиядә инде хәзер. Пенсиядә бухгалтер булып гомер буе эшләде. Экономист, бухгалтерия. Аның янында Римма. Ул минем сеңелкәшем, Ратмай. Ул авылның фельдшеры. Скорой помощи. Аның янында Александр утыра, Шурочка безнең. Шурочка ул бухгалтер, Матугуллин. Безнең Матугуллинда бухгалтер булып хезмәт итә. Малны җибәрә, кашала, төн, бер туктаусыз. Монда да вакыт. Минем күршем
Анастасия. Нашты. Наштай. Пенсияда. Бабай каралы. Бабайны карай. Бабай тәрбиялей. Анфиса. Безнең ул Анфиса 2 ел булды әле. 2нче елның безнең мәдәниятта художество җитәкчесе булып эшли башлады. Бик актив. Бик актив. Аның янында тагы бер күршем Светлана. Светлана пенсияга чыкты тагы. Пенсионерка. Шундый вата яшь кызлар пенсионер кылай башында. Хәзерге вакытта өйдә әбине карый тәрбиялей. Гомер буе бухгалтериядә эшләде. Айтырып, янымда Мария Петровна безнең мәдәният йортының директоры. Минем төп инде уң кул фольклорны алып баруда, оештыруда. Мин үзем инде шушы фольклорны оештырган, шу кызлар белән оешып киткән, Виктор дәдәгез. Дибәтим, менә бүгенге көннән әйтим әле бүгенге көннән инде шушы коллективның аккомпаниаторы гына булып калдырым, җитәкчелеге өчен Марияга тапшырга дип уйлыйм. Кызлар белән гел бергә янәшә бер коллектив. Мин Мамадыштан кайтып йөргәнчә дә яраграк та. Менә шулай әле безнең Раишкабыз бар, эштә. Санкәбибез ялда инде, ялда, ул лайыклы ялда. Бүтән вакытларда килеп әле кушылып җырлаучылар, килергә теләүче кызларыбыз да, хатыннарыбыз, әбиләребез дә бар дип әйтәбез. Әле артып та китәрбез, Алла бирсә. Менә шулай яшәп ятабыз да көндә. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, инде безнең тамашачылар да, без дә сез белән танышып киттек. Менә мине кызыксындырган бер сорау бар. Репертуар өчен кем җаваплы сезнең әлеге ансамблегызда? Менә бер кызык нәрсә әйтим әле, кызык кына булса инде ул. Менә без булай җырлап кына йөрмибез. Бүтән культура эшендә спектакль гөргөргә кияүләрен нидә куйдык. Аннары бүтән бәйрәмнәр шушы җиңгәшәйләр составында үтә. Нәрсә генә булып уйнап, җиндә булып уйныйбыз, сарыкта, дуңгызда, без барсында уйныйбыз. Яңа бәйрәмендә безне көтеп торалар. Менә мин инде ни дигәндә җитәкче буларак сценарий язып кайткан булар. Язып кайтам да бирәм. Менә шушы менә Анфиса белән икенче көнне килсәм, беш үзгәртеп куйганнар, скелет шул, ит салганнар, матурлап. Әле үпкәләп тә йөрим, мин язам, сез икенче рәт итәбез. Менә шулай итеп, шулай яшәп ятабыз инде менә шулай. Әйтәләр, булган кешедән бар да була дип, шуңа күрә сезне төрле рольләрдә дә инде күрергә, инде тамашачыга да насыйп булса, шулай бит. Бик кызыклы рольләр уйныйсыз икән. Әйнә менә репертуарга яңадан әйләнеп кайтканда, кем сойлый җырларны? Без бергә утырып сойлыйсызмы җырларны? Һәм менә сезнең репертуарда инде әби бабайларыбыздан күчкән элеккеге җырларда, юло җырлары да бик бихисап. Аларны кайдан аласыз? Аларны кем булыша сезгә эзләргә? Менә шул да кызыклы иде безгә. Монда әйтегез әле кызлар, без бер генә кеше эзләмәй. Бүтүнебез менә әйтсәк, һәрберебез бер нәрсә күтәреп киләбез. Шулай менә сөйләгез әле. Безнең авылдагы әби бабайлардан күбрәк алабыз инде. Шу җырларны. Безнең төбәк җырларына күбрәк урын алабыз. Күбрәк басым ясыйбыз. Менә әбиләр, бабайлар сезгә теләп бирәләрме бу җырларны? Теләп тапшыралармы мирасны? Дәвамчылар дип. Әле менә күлмәкләр турында әйтим әле. Күлмәкләребез, менә бу күлмәкләр безнең башта йөри башлаганда әз генә иде. Менә хәзер капшыклар үзләренең сандык төпләреннән капшыклап алып киләләр, теләп алып киләләр. Теге сандык төбендә ятмасын, кешегә күренсен өчен. Менә алда бирәсе соравымны тартып алдыгыз, шуннан да инде менә сезнең өстегездә берсеннән-берсе элекке күлмәкләр. Һәм менә иң борынгы күлмәк кайсыгызныкы дигән сорау туды миндә. Кайсыгызныкы борынгырак икән? Кайсы да борынгы. Менә 50-60 яшьлек күлмәкләр инде булар ким дигәндә. Суккан күлмәкләр. Әйе. Без туган вакытта кайсы да булса булгандыр да моды. Шулай да.
Инде 20 елда туган әбиләребез килгән бит инде. Әйе. 20 елда туган әбиләребез 18 яшьләрендә киеп. Инде димәк кайсы бер күлмәкләргә 100 яшь тулаган да бар. Әйе. Инде ул сезнең музейларда да экспонат булып торырлык күлмәкләр әле эшкә яраклы, бик нык, бик матур. Хәзерге киемне бер елда кимибез шулай бит, монда инде 100 яшькә якын күлмәкләр сезнең өстегездә. Шуннан да инде менә әби бабайлар бирәләр дисез шулай бит, бик теләп алып килеп бирәләр. Менә сезнең муеннарыгызда булган тәңкәләр, алар хәзерге тәңкәләрме, инде элеккеге тәңкәләрме? Булар инде хәзергеге. Хәзергеләре элеккеләре дә бар. Интегрия да бар. Элеккеләрен инде сез саклап кына һәрвакытта бергә киясез. Инде алга таба барып битерде дә. Менә сезнең бер үзегезгә шуның кадәр бик күп матур хатын кызлар. Авыр түгелме алар белән? Bunlar böyle ağır bulsan, var böyle rahat, jingel. Yine üyde oturası da kilmeyi mi? Ben pensiyoner bitimde hazır. Pensiyoda bulga şimdi. Üyde oturası kilmeyi. Jiyılası, ele olar birer otuna jiymasan, mene hazır bu nerse buldu bitin diye. Koronavirüs. Jiyil olmadı. İzolyasiya buldu. Sama izolatsiya. Bulga jiyilip bulmadı. Eğer jiyilgan vakitte bir otuna jiymasan, telefondan söz koya, ilk jıyılmıyız biz, nerse biz şulayma deyip zvaniyete başlayırlar. Jıyılışıp, söyleşip, aralaşıp, jırlarını jırlap, yamanı öğrendi degende gel şulay. Mene indi tortup turayın da şulay. Engeme olar bile kızık, rahat da. Bir de bizden hazır yaş bara degende, nostalgiya degen nerse de var yaşayıp da. Varsın iş kalıp oturabız hayatı. Шуннан да сез менә кызлар янына бер вакытта да үзегез генә килмисез, шулай бит үзегезнең җан дустыгыз, уен коралыгыз белән һәр вакытта да бергәсез. Инде кайсы гына чарада булмасын, без сезне һәр вакытта да бергә күрәбез. Инде менә әйдәгез әле музыкаль паузада ясап алып, җырлап алабызмы, әллә инде кызларны биетеп аласызмы Викторда? Нишләйбез кызлар? Әйтегез әле. Әйдәгез әле. Гармон кулларыбызда. Монда алгарак чыксагыз да була. Бере карап алып.
Әйдә güzel oturışıгыз жиңгәшәйләр. Бүген инде барлык кешеләр өчен дә шундый матур, зур бәйрәм, Питрау бәйрәме, шулай бит. Инде менә сөйләп китегез әле. Без инде республикабызда бу бәйрәмнең ничек уздырылуын барыбыз да беләбез. Инде менә нәкъ менә сезнең якларда гына Питрауда уздырыла торган, бәлки ниндидер йолалар бардыр. Нәкъ менә сезнең җирлеккә генә хас булган. Әйдәгез әле сөйләп китегез әле шулар турында да. Нинди юла беләсез? Әйдәгез әле. Менә Питрау бәйрәмен ничек бәйрәм итәләр икән сездә? Менә иртә белән тордык. Куймак пешерәбез. Тәбикмәк. Йокыдан торуга тәбикмәк исе, аннары Ширкәүгә, киләүгә барганнар инде. Хәзердә безнең җиңгәшәйләр баралар белән. Йөри башлалар. Менә безнең үзебезнең янә авылда бар. Шунда йөриләр. Ширкәүгә барып кайттыгыз, ширкәүдән кайттыгыз. Аннары Уянга китәбез. Аннары үләнгә. Үләнгә китәбез. Чөнки ул көнне инде үләннең шифасы бик зур була дип әйтәләр, шулай бит. Инде шундан соң башка үләннәрне җимилар, дөрес бит? Питрау җитте. Җәйде дип әйтәләр, әйе. Менә үләннәрне җыеп, үзегезгә табигатьтә көч җыеп кайтканнан соң, аннары Кунакларыбыз кайта, әйе, бәйрәмгә инде. Питрау бәйрәме керәшеннең зур бәйрәме инде. Әйе. Аннан соң кич белән инде уен, көлке, җыр, бию башлана инде. Инде барыгыз да бергәләшеп, сездә дә кичке уенга чыгасыз. Менә кичке уенда иң яратып җырлаган җырларыгыз бармы? Яисә инде булмаса, менә нәкъ менә шушы җыр Питрау көнне генә җырланырга тиеш дигән җыр бармы? Андый җыр бар микән алай? Барлык җырда җыр. Яңа җырыбыз безнең. Яни яңа җыр түгел, яңа эзләп тапканбыз аны. Яңа өйрәнгән. Әйе. Җырлыйбызмы соң без аны? Әйдәгез җырлыйбыз. Җырласак та була. Башлап кит алсак ниме? Менә әйдәгез әле яңа җырны мин дә беренче тапкыр ишетим әле сезнең белән бергә, тамашачылар да ишетсеннәр әле. Иң беренче булып җырлашыйк, бергә җырлашып, матур итеп утырыйк әле. Өйне искә төшерсәгез. Утырып җырлап булыр микән? Thank you.
рәхмәт. Чыннан да инде менә сез җырлаган һәрбер җырда да тормыш турында, дуслык турында, яшәү яме турында, шулай бит, туганлык турында. Инде сезнең һәрбер җырыгыз да нәкъ менә шундый хисләр белән тугарылган. Инде бик зур рәхмәт сезгә. Менә тагын бер соравым бар әле минем сезгә. Хәзер бит инде барысы да әйтәләр, яшьләр безнең фольклор белән кызыксынмый. Алар заманча музыка гына тыңлыйлар. Барысы да милли кием кимиләр, инде заманча кием генә кияләр дип сөйлиләр. Шулай бит. Миңа калса, сезнең якка бу кагылмый. Чөнки сезнең якта яшьләр күбесе сезнең фольклор белән кызыксыналар. Алар сезнең издән баралар. Һәм менә сез аларга менә шушы үзегезнең милли мирасны ничегрәк тапшырасыз. Һәм менә мин әйткән сүзләр рас микән, дөрес микән? Әйтегез әле шуны. Менә әйтеп китәм әле, безнең бит мәктәп каршында, культура йорты каршында тәнкәләр ансамбле эшләп килә фольклор. Беләсез инде. Менә безнең балалар инде алар. Безнең оныклар дип әйтик инде. Матур гына инде күбесе чыгып китте хәзер. Анда йөреп, Зоя Васильевна җитәкчеләре, мин шулар белән инде тоже чыгып киттеләр. Безнең бит әле үзебезнең авылыбызның керәшен шибәре Алиса Исаковыбыз бар. Шушында ук шул балалар белән үсте, безнең белән йөреп алды. Аннары инде укырга китеп барды, шулай итеп. Керәшен шибәре, һаман да керәшен шибәре. Әйе. Издавать ит алмый бит әле менә. Быел инде менә тапшыра алмый, инде 2 елга. Менә 3 ел керәшен шибәре булып йөрәчәк бит. Менә шулай булгач бар дигән сүз. Теләп йөриләр. Milli şarada olsa da bizim Alişan milli konsertga çağırsan da koyta ol yarakta olsa da ime. Әйе. Yaşıncıların çırlıyor ne 52-nji martda şunday matur köp konserт koyan degende Димәк, инде сөенерлегегез бар, чөнки сезнең йолаларыгызны, милли бәйрәмнәрегезне, җырларыгызны, биюләрегезне тапшырырлык кешеләр бар. Сезнең дәвамчыларыгыз бар. Бу бик сөендерә чыннан да, ие. Бик зур рәхмәт. Инде менә Викторда да сөйләшеп киттек бит. Инде ансамблегызга 5 ел икән. Менә һәрбер Бу яңа составка, менә яңа шушы составка, ие. Менә төп составка менә хәзер сорау бирәсем килә һәрберегезгә. Әйтегез әле, менә сез барыгыз да хисапчылар, тагын табиблар, шулай ук инде мәдәният хезмәткәре булсын ул. Менә сез үз күңелегез белән теләп килдегез бит инде бу ансамбльгә. Ни өчен килдегез һәм ни өчен менә сез биредә менә бу ансамбльдә әйтеп китегез әле, барыгызны да ишетәсе килә. Özümün eni 82 yaşında hatta şu ansambılda yedim. Eviler bizde Victor'da evet o. Yani 82 yaşında da var iki sankavi, kurutuşkara vardılar bizim buraya yer. Yani şu benim nenemin babasının kreşince. Nenemin yolculuğun, şunun jırların, devam edesim kilerine. Sonra böyle özümde bir Kazakistan'ın ya şu kızlar arasında hiçbir bir hatta o işlerin vakitte bir türlü evde otura başlaş bir de kişi yanına kumul tortulan ne bileyim. Şunday rahat sonra böyle Mesela bu özümüzden iş kaldırığa öğrenip getirmişler. Bik zor rəhmət çınnan da indi əbi babalarımızın mirasını topşuru bik yaxşı əməl. İndi Min dürüstün gene әйтсәм, мине дәдәй, әйдә өйдә утырма үзең генә безнең белән йөрүгә диде, ансамбльгә ди. Мин җырлый белмим бит дия төштем инде. Ярар мәйтәм, югары эшләргә иптәш булырмын, йөрим әле дип. Шуны хәтле теләп өйрәндем. Бу крешин җырларының дөресен генә әйткәндә сүзләрен аңлый алмыйдым әниләр җырлаганда, безнең әниләр җырлаганда. Ла ләләләрне куша өйрәндем. Менә хәзер өйрәнәсем килә. Теләп йөрим. Эшем тыган, барасы җирләргә планны алдан курам. Plandan tış şaqta була. Менә буларны ташлап киткән чакларымда булды минем репетициягә килгәч. Телефон шалтыравында. Мин теләп йөрим, җырларны өйрәнәсем килә. Шуннан да инде сезгә аерым рәхмәт әйтәсе килә, чөнки хәзерге менә авыр вакытта, пандемия вакытында сез табиблар инде һәр вакытта да безгә ярдәмгә килеп, иң беренче булышчылар, иң авыр таякның иң авыр башы сезгә төште. Сезнең эш бик күбәйде чыннан да. Бик зур рәхмәт сезгә ихластан. Инде дәвам итеп, әйдәгез әле. Мин буларның беренче тапкыр яңа елда бәйрәмнәрен күрдем дә Рима как раз биргә бастым яңа имә. Кушылтым кулагына. Рима, мин иртәгә үк сезнең яңа беләм дип. Шулай киттем үзем беләм дип инде бик. Рәхәт бит теләп инде менә. Мин сезгә беләм ашкынып утырдым инде шул вакытта, буларга ашкынып утырдым да мендем.
Yürüy başladım indi ondan soň. Üýde bit işler bitkenden soň kiş bilen bit koýalar barasyň. Başta barasy kimmiş oturganda tege organ şekilde. Munda bilesim düşesi kilmi rahat organlar bite. Kızık indi yaşarıp şöbes. Gülüp, süýeşip, oralaşyp, jırlaşyp rahat indi şunday. Şunday rahat çoklar indi olabilse köprek bulsun. Şundan da Мен өзім Затке еткенше ненесі білен бірге еш вақыттан еріп еріп шушы жырға мұңға тартылдық bu ансамбльге. Эбилер тоқтағашта мен өзім тоқтармын деген едім. Міне эбилерінің давам етері үшін бүтін біз жиылдық. Инуарға қосылып, алар біле жүргенде һәр вақыт эбилер істеп тұрады. Міне алар көтеріп алып біз шушы дүсметіне кім айтмыштай Oyakka bastırdık. Bitti abi garmıçı bulup gelgen. Şurası şiratanga biz bir rahmetli. Şundan düsmetini hazır Iraklarda da koyda ikenin bilerler. Şulay bir. Bizning kızlar düsmet için canın tenin berip turalar. Indi tübek şundan da şunday şulay Zaf klublarımızga big zor rahmetine alar edekler mesele bizni. Bizde yabulları yok alır adamlar. Şundan da emer şunday kişiler bulganda gına tübek olga bara şeşek ota. Indi tübek bir koşanda kişisiz de kolmayacak şulay bit. Tamam şulay. Мен өзім шушы коллектив еш қошинді сразу бірінші күнді әйтуге өтмендім. Аннары енді бек қошылып яратып ери башладым. Қазір енді шушында өзім ішлеймін енді. Шул бек малатсы қызлар, актив. Шу қатлы матур жырлайлар. Бүтін жүрге де әйдегіз деуге қызлар бүтін шараларға да қатнашалар биттілер. Бек крешін жырлары жырлау бек матур аларның жырлары мәгънәләре шу һәр бер сүзе матур яңгырашлы. Яңадан яңа жырлар өйрәнәсебез килә, өйрәнәбез. Аллага шөкер менә. Бик матур шулай итеп жырлап барабыз әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Мен инде кызлар жырлаганнан бери башта монда түгел иде. Кызлар жырлаганнарына, уйнаганнарына, телебәйрәмнә дә бик кызыгып утыра торган идем инде. Ничек ярып киткәнемне үзем дә белмәдем. Күңел шулар белән иде инде. Алар концерт куйганда да аларның җырларын җырлап, катнашып утыра иде. Жырлаганда ул залда кушылып залда җырлап утырган. Тамашачы Свитаның авызы кыймыты свита җырлый дигән. Ул җырларны өйрәнеп бетергән инде безгә кушылганчы. Күңелле семьяларыбызда сүз әйтмиләр. Барыбыз имкенә торалар, берсе дә каршы түгелләр. Аллага шөкер. Күршеләргә хәтле барсак та, берсе дә каршы түгелләр. Бик теләп йөрибез, бик рәхәт, бик күңелле бергә җырлап йөрибез. Рәхмәт. Мин инде мәдәният йортында эшлим бит инде. Бу кызлар белән инде шул башыннан эшли башладык бит инде. Бик дус коллектив. Һәрберебез үзенең менә без үзебезне характерын белеп бетердек үзе хәзер. Авыз ачкынчы ук нәрсә әйтәсен кешенең кызларның. Уже белеп торабыз без. Без бик рәхмәтлеме Виктор дәдәй. Бу кызларга бик зур рәхмәт. Үзебезнең якның, үзебезнең төбәгебезнең җырларын, гореф-гадәтләрен, юлаларын киләчәк буынга тапшырып каласыбыз килә инде. Бик күп концертларда менә юлаларны үз иченә алган, шундай театральләштерелгән тамашалар куябыз без. Менә шушы кызлар белән инде шушы җиңгәшәйләр белән Покрау да калмады, Трусины да калмады, Петрау да калмады. Бүтән менә шушы юлаларны иченә алган тамашаларны куябыз, куеп барабыз. Бик зур рәхмәт Виктор дәдәй. Монда кызлар әйтеп бетерде, мин күп сөйләдем инде. Кызлар әйтеп бетерде, менә мин шушы кызларга рәхмәтле генә инде. Ул бит бергә аралашу кешене ача, кешенең характеры үзгәрә күпмедер барлык. Ул теге начарлыкка, яхшылыкка таба ниндидер шул якка таба үзгәрә. Алар хәзер берсе авыртып китсә дә, менә шул трансферга тотыналар, хәлең ничек дип, менә бүтәннәр алай түгел бит ул. Бу авыртып ята икән диде. Шул безнең алар бер симәгә әйләнде. Шуның өчен мин шат. Молодцы кызлар. Шуннан да инде менә кыйдан карап торганда һәрберегезнең дә йөзе якты, кояш кебек балкый. Һәм сез менә үзегез бер бәләкәй генә шундый сәнгать гаиләсе кебек шулай бит. Инде шундый матур итеп сөйләдегез. Әйдәгез әле бер җырлашып калыйк әле. Пişen çobası kaldı.
Öyle kızlar yalnız. Matur çeşekler. Çeşek tutup jırlıygan. Бик зур рахмат, бигрәк матур җырлар бүләк иттегез безгә. Инде менә бүген шушындый матур бөек бәйрәмебез, Питрау бәйрәме. Сезнең һәрберегезнең дә инде безнең тамашачыларга да әйтер сүзләрегез, теләкләрегез бардыр дип ышанып каласы килә. Әйдәгез әле барыгыз аны шушы бәйрәм көнне теләкләрегезне җиткерегез әле тамашачыларга. Нәрсә дип әйтәбез? Шушы бәйрәм көнендә һәммәбезгә иң кирәкле булган исәнлек, саулык, елларыбызга тынычлык, иминлек телибез. Гаиләләребез һәрвакыт имин булсын, балаларыбыз сау сәламәт булсын. Үзебезнең менә шушы коллектив бер вакытта таралмасын, һәрвакыт бергә булыйк. Миндә иң беренче медик буларак сау сәламәт булсыннар, барысы да. Ныклы сәламәтлек телим. Тынычлык булсын, иминлек булсын, уңышлар мул булсын, өстәлләр тулып торсын. Барчабызга да исәнлек, саулык, көләч йөз белән шатланышып, шундый матур итеп, шундый матур тормышлар алда да киләчәктә дә булсын безгә. Шушылай көләч йөзле булып, яшь булып калыйк, шат булыйк. Бәйрәм белән маразы. Менә бу шушы Питрау бәйрәме елдагыча бер кайчан битмәсен, һәрвакыт шулай елдан ел сүрелмәсен, матур булып, алга таба тагын да матур уңышларга ирешергә, сау сәламәт булып, киләсе елларда тагын киләсе елларга Питрауларны битмичә, исән-сау шулай бергә бер коллектив булып уздырырга язсын. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Дөньялар тыныч булып, сөенеп, куанып яшәргә язсын. Барыбыз да сәламәт булыйк, йөзләребездән шатлык хисе бер кайчан бетмәсен, күңелләребезгә шат, көләч булсын. Тату булып, дус булып шулай, бердәм булып, гел шатланышып, сөенешеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Питрау бәйрәме котлы булсын. Сау сәламәт булыйк. Саулык булса, җыр да булыр, бию дә булыр. Бәйрәм белән сезне. Җиңгәшәйләремә кушылам. Бәхетле булыгыз. Бәйрәм белән барчагызны карындашлар. Бәйрәм! Бер җырлап алыйкмы син тагы? Инде чыннан да кадерле тамашачылар, сезнең белән бергә бүген әлеге матур Питрау бәйрәмендә Җиңгәшәйләр халык крәшен фольклор ансамбле булды. Инде һәр вакытта да үземнең теләкләремне сезгә җиткерәсем килә. Һәр вакытта да шулай көләч йөзле, матур, сөйкемле булып калыгыз. Үзегезнең матур гына, кечкенә генә сәнгать гаиләсен таркатмагыз. Алла бирсә бергәләшеп сезнең белән бергәле 10 яшьлек, 15 яшьлек юбилейларыгызны да каршы алырга
Nasip bulsun, şulay bit. Şimdi dede, jingəşeyler, min üzümün yolumunu devam edeyim. Siz üzünüzün matur jırlarınızı, көңіліңізде bulgan bütün büyülerinizi, jırlarınızı әлі tamaşaçılarga жеткіруіңізді devam ediniz. Beyram bilen sizler. Beyram bilen. Eyde İstanbul, düşman sularla basma.